Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату, хөрмәтле җәмәгать. Бүген без сезнең белән авырган вакытта укыла торган дуганы карап үтәчәкбез. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям авырткан җирегезгә кулыгызны куеп, 3 тапкыр бисмилла, бисмилла, бисмилла дип әйтегез, аннан соң әледәге дуганы 7 тапкыр укыгыз дип киңәш иткән. Дуга укыла: Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аузу биллахи ва кудратихи мин шарри ма аҗиду ва ухадир. Аның тәрҗемәсе: мин тойган һәм курыккан яманлыклардан Аллаһка ва аның кудрәтенә сыенам. Хәзер дуганы инде кабатлап алабыз. Аузу биллахи ва кудратихи мин шарри ма аҗиду ва ухадир. Хөрмәтле җәмәгать, һәрберебезгә инде Аллаһ Тәгалә исәнлек, саулык, сәламәтлек бирсен һәм һәрберебезгә дугада булып, матур гына яшәргә насыйп итсен. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату.